Сәлем нәни достым. Эфирда шаян рәссамнан файдалы мастер-класс. Бу исә без рәсем ясый Татарстан Республикасында яшәүче милләтләр турында тагын да күбрәк беләчәкбез дигән сүз. Бүген без удмуртларның милли киемен ясап карарбыз. Әлеге киемнәр сөйкемле хатын-кыз өстендә булыр. Хәзер без аның баш киемен ясыйбыз. Ул биек һәм бик кызык. Шелтәре, вуалы да бар. Ничек аталганнарын белмәсәгез, билегез. Бу айшон һәм сюлик. Менә шулай. Айшон ул удмуртларның узынча баш киеме. Аны кияүдәге удмурт хатын-кызлары гына киеп йөргән. Шит ят күзләрдән саклану өчен айшонга бит шелтәре, сюлик беркетелә торган булган. Дәвам итәбез. Түгәрәк башны, муенны ясыйбыз. Тәңкәләр белән бизәлгән күкрәкчә, күлмәк, алъяпкыч һәм бизәкле башмакларны да онытмыйбыз. Бу аяк киемен удмурт кызлары зур бәйрәмнәрдә генә кигән. Урманга гөмбә җыярга яки күршеләргә керергә юкә кабыгыннан үрелгән чабата да яраган. Бу бик җайлы һәм җиңел аяк киеме булган. Удмурт хатын-кызлары айшоннарын ничек матурлаганнар икән. Алар аны өч почмаклы бизәкләр, йөргәндә зәңгелдәүче тәңкәләр белән бизәгәннәр. Шулай ук айшонга бер яктан икенче якка матур итеп шайкалучы шуклар да беркеткәннәр. Мин күкрәкчәдәге тәңкәләрнең һәрберсен аерым-аерым ясап чыгам. Миннән калышма. Кулларың бигрәк җитез хәрәкәтләнә синең. Хәзер күлмәкнең җиңнәрен һәм сулуыбызның учларын ясыйк. Кулларын бигәндәге кебек җәйеп җибәрсен әле, бер кулына кыр чәчәге тотсын. Син удмуртларда иң киң таралган бию уйлап чыгарылган бию икәнен беләйдеңме? Ягъни һәр кеше үзе теләгәнчә биегән һәм үзенә такмаклар әйтә булышкан. Бу бик күңелле булгандыр. Һичбер шигем юк. Әле удмурт хатын-кызлары дус кызлары яки күршеләре белән әйлән-бәйлән әйләнергә дә яраткан. Минем дә җыр яки көй ишетүгә удмуртлар кебек бийсе килә башлый. Сили мин айшон, сюлик һәм күлмәкнең бер өлешен куе алсу төскә буяп чыктым. Күлмәгебез бик матур, әйеме дустым? Сез удмуртларның милли төсләрен беләсезме? Бу кызыл, кара һәм ак. Менә шундый капма каршы төсләр. Бу миңа бик ошый. Күлмәкнең җиңнәрен кызылга, удмурт сылуының битен, муйнын һәм учларын ачык кызгылт сары яки сарыга буйбыз. Менә шулай. Баш киемендәге бизәкләрне куе кызгылт сары төскә кертәбез. Булды. Хәзер нинди карандашны алыйк икән? Әйдә ачык сарыны алыйк. Җылы кояш кебекне. Аның белән күлмәкнең итәген, җиңнәрен һәм айшонның бизәкләрен буяп чыгабыз һәм әлбәттә кояшны да онытмыйбыз. Калган детальләрне яшел төс белән буйбыз. Бу яулык шән матур кайлар өчен. Матур рәсемебезне ясап бетергә инде әз калды. Көрән карандаш белән сюликның эчке ягын, кара белән башмакларны буяп алабыз. Элек күлмәкләр нинди тукымадан тегелгәнен беләсеңме? Төньякта яшәүче удмуртлар күлмәкләрне җитен, көньяктагылар киндер тукымадан теккәннәр. Бәйрәмнәр өчен ефәк яки атлас тукымалар кулланылган. Удмурт сылуының башмакларын кулындагы чәчәк кебек зәңгәр төскә буядык. Тәңкәләрне исә күк төсенә керттербез. Син дустым үзеңә охшаган төсен сайлый аласың. Тәңкәләрне төрле төсләргә буярга була. Менә шулай искиткеч килеп чыга. Фломастер белән берничә сызык сызабыз да рәсемебез әзер. Сине күрүгемә шат идем дустым. Киләсе очрашуларга кадәр хәзергә сау бул, хуш-хуш.